Бисмиллаһир Рахманир Рахим. Әлхәмдүлиллаһи Раббил аламин. Ассалату вассаламу аля расулихил карим ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Рабби шрах ли садри ва яссир ли амри. Вахлул уқдатам мин лисани яфкаху каули. Без сезнең белән гадәти гел хәдисләр үтәбез, шулай бит? Әлхәмдүлиллаһ. Ләкин бүген, иншалла, бераз Аллаһның китабын укыйк әле, яме? Барамы шулай? Шулай эшлик? Безгә бит кызык булырга тиешле, Аллаһ Раббыбыз нәрсә әйткән микән Коръәндә, үзенең китабында нәрсә сөйли микән дип, шулай бит? Алайса без теге Коръәнне намазда укыйбыз, нәрсә укыйбыз, нәрсә турында анда гадәти белмибез, шулай бит? Яки кемдер мәҗлестә генә ишетә аны, нәрсә турында ул? Бик сирәк кенә, беләсезме, була шундый кешеләр. Шундый теге мәҗлестә нидә бик сирәк кенә очрый барыбер дә. Хәзрәт диләр, ә менә бу аятьләр нәрсә турында, аларның мәгънәсе нинди, аңлатыгыз әле, сөйләгез әле диләр. Шулай бит? Ләкин андый кешеләр, кызганыч ки, бик аз. Шулай бит? Һәм иншалла бүген ишетеләме мин анда? Шулаймы? Ишетеләме, әйбәтме? Э, безнең бу микрофон мәсьәләсе бик кыен инде мәчеттә, элек-электән. Шуңа күрә ни Аллаһ Раббыбыз ярдәмен бирсен, җайларга, көйләргә насыйп итсен. Әйбәтләп ишетелсен бөтен җирдә дә, яме. Менә шул. Ә бүген карарбыз сезнең белән Ибраһим сүрәсен. Коръәндә ул 14 сүрә булып бара. Ибраһим. Аллаһ Раббыбыз нәрсә ди? Бисмиллаһир Рахманир Рахим. Алиф лам ра. Нәрсә ул алиф лам ра? Кемдер беләме монда утыручылардан? Яки нәрсә ул алиф лам мим? Яки нәрсә ул Таһа? Яки Ясин? Яки Сад? Беләсезме, юкмы? Без дә белмибез. Без дә белмибез. Моны кем генә белә? Аллаһ, шулай бит? Әйе, бу шундый сүзләр, алардан нәрсә башлана? Кайбер сүрәләр. Хуруфу мукаттаат. Аның мәгънәсен Аллаһ Раббыбыз э, белә. Кайбер мөфәссирләр аңлатырга тырыша. Мәсәлән, нәрсә ул әлиф ләм мим? Нәрсә ул әлиф ләм мим? Кайбер мөфәссирләр әйтәләр, мәсәлән, әлиф ул Аллаһ дигәнне аңлата. Ләм ул Җибрил фәрештә алейһиссалам. Мим ул Мухаммад. Бу фикер генә. Бу теге 100% мәгълүмат түгел. Бу аларның мөфәссирләр буларак бәлки шулайдыр инде дигәндә, әйбәт. Төрле фикерләр бар. Ләкин асылда Аллаһ кына белә. Һәм дәвам итәбез. Китабун әнзәлнәһу иләйкә литухриҗән наса минәз-зулумати илән-нури биизни раббихим иля сиратил азизил хамид. Аллаһ Раббыбыз әйтә, бу ди китап, китапны без сиңа иңдердек, әй пәйгамбәр, кешеләрне караңгылыктан нурга таба чыгарыр өчен. Әгәр дә карасак, э, һәрбер китапның, һәрбер Аллаһның китапларының эчтәлеген, максатын, ул нәрсәне күрәбез без? Кешеләрне, кешелекне, дөньяны, нинди глобаль посыл, шулай бит, дөньяны, кешелекне, күпме миллиардлы кешеләр яшәсә дә, кешеләрне караңгылыктан нәрсәгә чыгарыр өчен? Нурга таба, яктылыкка, аң якты булсын, тәнең якты булсын, сәламәт булсын, шулай бит, һәр яклап. Шул максат. Караңгылыкта яшәмәскә, чөнки кешенең Кешене һәр заман тарта кайда? Караңгылыкка, шулай бит? Әшәкелеккә. Табигать шундый. Раббыбыз безне шулай итеп бар итте. Адәм белән Хавага карагыз. Җәннәт эчендә яшәп тә, икесе дә нәрсә кылды? Ә? Җимеш ашадылар, гөнаһ кылдылар. Җәннәттә булып та, яшәп тә. Менә кеше нинди барлык ул, белегез шуны. Шуңа күрә кеше монда бу, бу дөньяда, бу э, ямьсез урында да яшәп тә инде, әлбәттә, монда да нәрсә, кыек яши, кыек бара, кыек, кыек сөйли. Кеше шундый барлык. Асылы шундый. Ләкин менә шушы китапның асыл максаты, Аллаһ Раббыбыз нәрсә ди? Нәрсә дип әйтә ул? Литухриҗан наса миназ-зулумати илән-нур. Шулай бит. Чыгарыр өчен караңгылыктан нурга таба. Менә үзгәртер өчен кеше э, менә беләсезме, э, шундый әйбер бар. Бу безнең татар татарларда, әйме? Менә бабайлар шулай дога кыла, әбиләр дога кыла, шулай теләк телиләр, ягъни. Аллаһ шулай фәлән яхшылыкны насыйп итсен диләр. Шулай бит? Насыйп итсен. Кешеләр Аллаһка нишлиләр? Әйтәләр, Раббым, менә шулай яхшылыкны миңа насыйп ит дип. Алай сорарга буламы? Хәләлме? Буламы? Сорарга буламы шулай? Раббым, менә шушы хәерле эшнең насыйп ит дип. Була, әлбәттә. Ләкин онытырга кирәк түгел. Барыбер дә һәр нәрсә сайлавың үзеңнән тора, шулай бит? Шуңа күрә сәбәп кылмыйча Аллаһтан гына сорап утыру ул дөрес түгел, әлбәттә. Әйе, була алай да, ләкин шуңа күрә кеше үзгәрергә тели икән, хакыйкатьне табырга тели икән, э, караңгылыктан нурга таба чыгырга тели икән, иң элек үз-үзен нишли? Үзеннән башлый һәм э, үзгәртергә тырыша, тырышлык куя, адым саен, шулай бит. Ә менә бу китап, иншалла, ярдәмче булыр, шулай бит? Әйе. Шуңа күрә теге э, үзең пычракта яшәп, чиста тормыш кына өмет итеп яшәп кенә яту дөрес түгел, шулай бит? Тырышырга кирәк чистарынырга да шулай. Һәм Аллаһ, Аллаһ Раббыбыз үзе турында әйтә, Ул ди бөек һәм мактаулы, мактаулы, бөтен камил, бөтен менә мактаулар нинди саф мактаулар бар бу дөньяда, шулай галәмнәрдә. Аллаһ Раббыбыз ул мактауларга нәрсә? Лаеклы, шулай бит. Аллаһилләзи ләһу ма фис самавати ва ма фил ард. Һәм бөтен күкләрдә һәм җирләрдә булган нәрсәләр, бөтенесе дә кемнеке? Аллаһныкы. Һәр нәрсә Аллаһныкы. Без дә аныкы, тәннәребез аныкы. Кесәбездә булган маллар бөтенесе дә Аллаһныкы. Менә урыс Кадыровтан көлә, әй бит теге, откуда у вас деньги дип сорадылар бит. Нәрсә дип җавап бирде? Аллаһ дает ди, әйме? Аңардан көләләр. Ләкин ул бит дөресен сөйли. Һәрбер тиененә кадәр кемнән? Аллаһтан насыйп. Миллион булсынмы ул, яки ниндидер тиеннәр булсынмы кесәңдә, Аллаһтан насыйп. Һәм без бу безнең гакыйдәбез, без ышанабыз. Һәр нәрсә кемнән? Аллаһтан. Аллаһныкы бу бөтен дөнья, шулай бит? Һәм нәрсә дип Аллаһ Раббыбыз тагын әйтә? Вәйлүл лил кафирина мин азабин шәдид. Һәм кайгы булачак Аллаһка инанмаган кешеләргә дип әйтә, һәм зур газап булачак дип әйтә. Кем бу әйберләргә ышанмый, инанмый, зур газап булачак дип әйтә. Һәм әлләзина ястахиббунал хаятад-дунья алал ахирah. Һәм алар ди, бу дөньяны күбрәк яраталар нәрсәгә караганда? Мәңге тормышка караганда ныграк, катырак яраталар, ди Аллаһ Раббыбыз әйтә. Бу кемнәр турында сөйли? Динсезләр турында, шулай бит теге. Кәферләр турында сөйли Аллаһ Раббыбыз. Алар ди бу дөньяны күбрәк яраталар. Һәм нишлиләр дип әйтә Аллаһ Раббыбыз? Ясуддуна ан сабилиллаһи ва ябгунаһа иваҗа. Һәм алар ди кешеләрне туры юлдан яздырырга тырышалар. Әле үзләре генә ышанмый гына утырмыйлар әле, шулай бит, тик кенә. Әле кешеләр, башка кешеләрне яздырырга да тырышалар, шулай бит. Һәм алар ди бик шундый нидә, хакыйкатьтән, дөреслектән бик еракта дип әйтә. Алар адашкан дип әйтә. Асылда менә безнең җәмгыятькә, җәмгыятьтә дә карасагыз, шулай бит, сез, сез дә үзегезнең туганнарыгызга да хәтта карасагыз, ни өчен сезне туганнарыгыз яратмый? Ни өчен сезне авылдашларыгыз яратмый? Ә? Чөнки сез алар кебек түгел. Чөнки сез мәчеткә йөрисез. Чөнки сез аракыны ташладыгыз. Шалай-валай йөрмисез, шулай бит? Сезнең тормышыгыз шул. Эш, өй, мәчет, ни, тегесе-бусы. Аларга сезнең белән кызык түгел. Шуңа күрә дә алар еш кына менә шулай безгә карыйлар. Ага, бу туганым миңа караганда яхшы. Эх, гөрлиләр, ә. Бернинди хөрмәт юк, беләсезме? Бернинди, абсолют. Мин, яра миңа хөрмәт итмисез, но кешеләр бит утыра монда. Аларны хөрмәт итегез, я. Кайда сезгә Коръән аңлаталар, я, абыйлар, белмим. Шухәтле. Шуңа күрә бу хәл, ай, Аллаһ Раббыбыз әйтә, Аллаһ Раббыбыз да аның турында әйтә. Ул шулай ди. Алар шушы хәл белән генә риза булып калмыйлар, шулай бит, ә кешеләрне туры юлдан яздырырга тырышалар дип әйтә. Һәм Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Ва ма арсална мир расулин илля билисани каумихи лиюбаййина ләһум". Һәм без ди һәрбер пәйгамбәрне җибәрдек ди кешеләргә ул халыкларының теле белән ди. Нәрсә өчен кирәк бу? Ә? Аңласыннар өчен, әйе. Мәсәлән, шулай ук гарәпләргә Аллаһ Раббыбыз гарәпне җибәрде. Бану Исраил кабиләсенә үзләреннән булган кемне? Шулай ук телне яхшы белгән кешене. Җиңеллек өчен, аңласыннар өчен. Бу төп максат. Шулай бит? Шуңа күрә аларның арасыннан кешене җибәрде Аллаһ Раббыбыз. Нәрсә өчен дип әйтә? Ачыктан ачык итеп Аллаһның нәрсә? Китабын, законын аңлатсын өчен. Шулай бит? Ничек яшәргә кирәк? Ничек итеп үләргә кирәк хәтта, шулай бит? Һәм башкасы, башка, башкасы. Һәм кемне Аллаһ Раббыбыз әйтә? Аллаһ ди, кемне тели, шул кешене бозыклык юлына юнәлдерәм ди. Һәм шулай ук туры юлга да миндә юнәлтүче. Шуңа күрә бездән, сездән сорасалар, син мөселманмы дип, без ничек итеп җавап бирәбез? Дөрес итеп? Һа? Ничек? Ничек итеп дөрес дип җавап бирергә кирәк? Ә ни өчен әйе дип җавап бирсәң кыек була? Ә? Чөнки әйе генә дисәң, син ничектер теге үз-үзеңнән канәгать булып, ничектер ямьсез килеп чыга, шулай бит? Самоуверенный теге. Әйе. Ә Аллаһка, Раббыма мактаулар булсын дисәң, чөнки без беләбез, шулай бит? Аллаһның әмере булуына, теләге булуына күрә дә без сезнең белән кемнәр? Мөселманнар, йөрибез менә шушы мәчеткә, каядыр пивнушкада салып утырмыйбыз, Аллага шөкер, шулай бит? Әйе, ә без бит, без мәчеткә йөрүчеләр татар халкының азчылыгы кызганыч, шулай бит, Аллаһ һидаять бирсен. Шуңа күрә, әйе, әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ дип сөенеп, әйе, шөкерләр итеп, Аллаһка рәхмәтебезне әйтеп, без әйтәбез, Аллага шөкер, әлхәмдүлилләһ, мин мөселман дип, шулай бит? Әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә ул әйтә, мин ди, адаштырам кемне телим һәм шулай ук дөрес юлга юнәлдерәм кемне, кемне телим дип әйтә. Шулай бит? Һәм шулай ук мөһим аңларга, кешенең үзеннән тора, шулай бит? Нинди юлны ул сайлый? Нинди юлны ул сайлый? Аллаһ Раббы безгә ихтыяр бирде. Сез дә монда килә ала идегез. Яки килмәскә дә була иде бөтенләй. Яки берәр кая бозылып ятырга була иде, шулай бит? Ләкин юк. Әлхәмдүлилләһ. Аллаһ Раббыбыз безне монда китерде, әлхәмдүлилләһ. Вәләкад әрсәлнә Муса биаятина ан ахриҗ каумәкә минәз-зулумати илән-нури вә зәккирһум биая биәйямиллаһ. Һәм Аллаһ Раббыбыз әйтә, без ди алдан сезгә Мусаны җибәргән идек. Безгә исебезгә төшерә, сезгә ди Мусаны җибәргән идек. Муса кем ул? Пәйгамбәр, Расул. Шулай бит, Расул хәтта, пәйгамбәр генә түгел, ә тагын Расул дә, шулай бит. Һәм аны да без ныгыттык ачыктан-ачык булган дәлилләр белән. Дәлилләр белән. Дәлил нәрсә була инде ул? Знамение була, шулай бит, знамение. Шулай бит. Һәм әмер итте Аллаһ Раббыбыз аңа нәрсә диде? Әхриҗ каумәкә минәз-зулумәти илән-нур, чыгар халкыңны караңгылыктан яктылыкка чыгар, дип, Аллаһ Раббыбыз әмер бирдем, ди аңа. Шулай бит. Һәм искә төшер аларга Аллаһның көннәре турында, дип әйтә. Аллаһның көннәре турында. Шундый көннәр, кайчан Аллаһ Раббыбыз газап бирде кайбер кемнәргә? Кайбер кавемнәргә. Һәм Аллаһ Раббыбыз әйтә, Вә из калә Муса ликаумихи зкуру ни'мәтәллаһи аләйкум. Һәм сөйлә аларга, әй, пәйгамбәр, ди, ничек итеп бер, бер заман әйтте Муса пәйгамбәр үзенең халкына, Бану Исраил, Исраил кабиләсенә әйтте, ди, нәрсә диде? Үзкуру ни'мәтәллаһи аләйкум из әнҗакум Мин али фиргауна ясумунакум суал азаб. Ул сезне коткарды Фиргауннән, ди. Ул сезне коткарды, ди. Бу Бану Исраил кабиләсе өчен, мөхтәрәм җәмәгать, зур бер вакыйга була. Алар азат ителә, Аллаһ Раббыбыз коткара аны. Чөнки алар безнең кебек рәхәттә яшәмәгән халык була ул вакытта, шулай бит. Аларны Нык кыерсыта Фиргаун, шулай бит? Һәм дә Аллаһ Раббыбыз нәрсә ди? Вә юзәббихуна әбнаакум вә ястахьюна нисаакум. Алар ди, суя иделәр сезнең балаларыгызны. Бу күп кенә аятта, бер генә аят түгел бу. Бу күп кенә аятта Аллаһ Раббыбыз моның турында әйтә. Алар ди сезнең балаларыгызны суя иделәр ди, ачыктан-ачык әйтә. Авыр ишетергә хәтта колакка да шулай суя иделәр. Һәм исән калдыра иделәр сезнең хатын-кызларыгызны, дип әйтә. Нәрсә өчен? Аларны үзләренең ну, йоклар өчен калдыра иделәр, аңлыйсыз, әй? Бу нинди ни теге җәбер, золым, кыерсыту, Алла сакласын, бер бер кешегә дә насыйп итмәсен андый хәлне. Аллаһ Раббыбыз искә төшерә моны кешеләргә, күрәсезме? Шундый хәлләр бар иде, ди. Һәм бу хәлләрдә дә сезнең өчен бер сынау. Бу сезгә бер сынау Раббыгыздан. Әйеме? Һәм вә из тәәззәнә раббукум һәм Аллаһ Раббыбыз әйтте аларга, игълан итте, әгәр дә сез лә ин шәкәртум лә азидәннәкум, әгәр дә сез шөкерле булсагыз, ул вакытта мин сезгә арттырырмын дип әйтә. Арттырырмын. Әгәр дә шарт шөкерле булсагыз. Шуңа күрә Иң бай кеше кем? Шөкер итә белгән кеше. Чөнки күпме шөкер итәсең, Аллаһ Раббыбыз нәрсә? Шөкер итүең сәбәпле, малны, иншалла, күбәйтеп бирер. Шулай бит, көтмәгән җирдән дә, биизнилла. Вә лә ин кәфәртум инна азаби ләшәдид. Әгәр дә сез шөкерсезлек күрсәтсәгез, шөкер итмәсәгез, ул вакытта нәрсә? Сезгә, әлбәттә, минем газабым булачак, дип әйтә. Аллаһ Раббыбыз баштан сөендерә, аннан соң шулай ук нәрсә? Өстәп куя, куркыта да. Шулай бит? Сөендерә дә, нишли, аннан соң куркыта да. Чөнки теге гел-гел-гел кешеләрне шулай сөендерсәң дә, гел сөендерсәң, гел сөендерсәң, гел җәннәт ни генә турында сөйләсәң, әй бит. Ә җәһәннәм турында сөйләмәсәң, ул вакытта алай да булмый. Ә? Оныта башлый, әйе. Шуңа күрә дә баштан сөендерәбез кешене, аннан соң нәрсә? Искә төшерәбез, әле бар шундый бер урын дип. А? Әйе. Чөнки Аллаһ куркыта. Аллаһ куркыта. Әйе. Шул. Һәм Аллаһ Раббыбыз әйтә, Әләм яътикум нәбәү лләзина мин каблики мин кабликум кауми Нух вә Ад вә Сәмуд. Һәм Аллаһ Раббыбыз әйтә, сезгә, әй Мухаммад өммәте, сезгә ирешмәдемени хәбәрләр кемнәр турында? Кабиләләр турында әйтә, Ад кавымы турында, Самуд, Сәмуд кавымы турында. Нух пәйгамбәрнең, алейһиссәлам, кавымы турында хәбәрләр ирешмәдемени сезгә, дип әйтә, дип сорый, шулай бит? Ирештеме безгә? Иреште, ул мәгълүматларны күрәбез. Хәтта аларның ул цивилизация әсәрләрен дә без күрәбез, шулай бит? Хәтта Самуд кавымы яшәгән җирләрдән пәйгамбәребез алейһиссәлату вәссәлам теге Мәккәгә, Шамга барган вакытта ерак читләш, читләтеп уза иде ул җирләрне, шулай бит? Хиджазның өске ягы инде ул, менә шул нәрсә, хәзерге Иордания якларымы ул, Сәмуд ние. Йөриләр бит анда турист, туристлар, әй бит, кем булганы бар. Иорданиядә инде шул җирләргә йөриләр. Тауларда анда шундый ниләр бар. Ясалган теге йортлар, ниләр. Ә Аллаһның илчесе алейһиссалату вәссәлам андый урыннарны махсус нишли иде? Керми иде анда. Чөнки ул җирләрдә ул кавемнәргә башларына нәрсә килгән иде? Газап. Шуңа күрә, әйе, ул ну, шундый теге шәп урын түгел инде, рәхәт урын түгел. Хәтта беләсезме, теге нәрсә дип аталасы, Помпея, нәрсә дип атала әле ул? Содом и Гоморра, теге нәрсә? Вулкан бит нитә, нәрсә? Везувий, әй, кайда ул? Италиямы? Кая? Италиядәме? Аны ничек табалар диелә? Кем була инде ул бер кеше шулай теге архит теге нәрсә дип атала әле? Казылмалар казый бит әле. Архитектор түгел, ә археолог әйе. Шундыйрак бер кеше эзли, нитә, карый тегендә вулканический породаны актара башлый. Карый тегендә нәрсә бар? Бушлык таба. Бушлык таба. Һәм кызык моңа, монда бушлык таба, тегендә бушлык. Нинди нәрсә бу? Һәм башына килә шундый фикер, кая әле мин ди, цемент агызып карыйм әле. Цемент агыза. Раствор. Агыза, ката, вакыт көтә, аннан соң нитә башлый теге. Вулканический породаны вата башлый. Нәрсә килеп чыга аннан? Ә? Юк. Ул бушлыктанмы? Юк. Кеше сурәтләре чыга башлый. Застывшие в лаве ае. Алар бит анда хәтта шундый ни бар, кемдер ул, ул халык бит теге ирләр ирләр белән зина кылучылар, хәтта шундый позалар да бар анда. Ә шул бушлыкларга әйтәм бит, цемент агызып, аннан соң беләләр, алар кем булган икән анда? Шул кешеләр. Кур, куркыныч, әй бит. Ансы Атлантида дип нәрсәне әйтәләр? Ад кавымы цивилизациясен белмим мин, төгәл әйтә алмыйм. Бәлки шулардыр. Бәлки башка халыкны әйтәләрдер, Аллаһу алем. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз нәрсә? Нәрсә ди алар хакында сезгә алар турында хәбәрләр ирешмәдемени ди. Бар, анда хәр музей кебек йөриләр, шулай бит? Кем Италиягә бара, шунда кереп гыйбрәт алып чыгыгыз, ягъни. Италия болай да кечкенә инде анда. Кая нәрсә анда, әй бит. Шуңа күрә бер гыйбрәт, шулай бит. Һәм Аллаһ Раббыбыз әйтә, шу алардан алардан соң да булган кешеләргә, халыкларга карагыз дип әйтә. Һәм аларның санын Аллаһтан башка беркем дә белмәс дип әйтә. Аларга да вакытында алар саныннан үзләреннән булган пәйгамбәрләр килә иде, дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Ә ләкин алар үзләренең кулларын менә шулай куллары белән авызларын каплый иделәр, дип әйтә. Кулларын авызларына куеп тешли иделәр, дип әйтә. Ачуларыннан, бу көферлекләреннән, ачуларыннан шулай кулларын нишли иде, ди? Тешли иделәр, дип әйтә. Һәм алар үзләренең пәйгамбәрләренә әйттеләр, Хакыйкатьтә, без, ди, сез килгән әйберләргә инанмыймыз, ышанмыйбыз, ди. Һәм бу ныклы, дип, менә, наотрез Категорически ышанмыйбыз, кабул итмибез дип әйтә иделәр. Һәм без әйе, сездән читләшеп торабыз дип шундый мәгънәдә. Һәм расуллар, Аллаһ Раббыбыз әйтә, әйттеләр алар, сез ди Аллаһка карата шундый шиктә икәнсез ди. Шикләнәсез икән. Ә ул бит бу күкләрне һәм җирләрне бар итүче ди. Чынлыкта, әгәр дә пәйгамбәрләрнең дәгъватына карасак, шулай бит, алар ул вакытта нәрсә? Бик гади телдә сөйләшкәннәр, шулай бит. Гади телдә. Чөнки ул күчмә халык, бедуиннар, ниләр, алар бит авыр телне аңламый чынлыкта. Менә әгәр дә уйлап караса, бүгенге көндә безгә хәзер, мәсәлән, әгәр дә пәйгамбәр килсә, шулай бит. Бүгенге планетаның галимнәре җыелышып, Алар нинди дәлилләр сорарлар иде микән, шулай бит? Нәрсә сорарлар иде микән, шулай бит? Дәлилләр күрсәт дип. Чөнки фән азмы күпме алга китте, шулай бит? Күп нәрсә, субханалла, ачылган. Шуңа күрә уйларга да кыен, авыр, машалла. Һәм Ул, ди, Аллаһ турында әйттеләр, ди, алар, сезнең гөнаһларыгызны кичерергә чакыра, ди. Аллаһ Раббыбыз көтә. Көтә бездән бер адым, Раббым, кичер, дип әйтүне. Шулай бит? Һәм Аллаһ Раббыбыз нишли? Кичерә. Һәм гомерегезне озын итер, ди. Озын итәр өчен. Һәм ләкин алар әйттеләр, сез, ди, кешеләр генә. Алар әйттеләр пәйгамбәргә, сез кешеләр генә. Ин әнтум илля бәшәр, бәшәрум мислүнә. Сез безнең кебек кенә кешеләр дип әйтә. Сез кем дип? Шулай бит. Сез дә килеп туганнарыгызга сөйлисез. Син кемсең? Диләр, шулай бит. Син кемсең? Син үзең дә бит кайчан гына шуның кебек. Син үзең генә кайчан гына нәрсә эшләп йөри идең соң? Искә төшер дип. Һәм сез, алар дәвам итеп әйтәләр, сез, ди, безне үзебезнең ата-бабаларыбызның диненнән борыр өчен чакырасыз, дип әйтә. Бозасыз, ди, сез безнең нәрсәне? Ничәмә гасырлар буена ныгыган системаны. Шулай бит? Әйе. Һәм күрсәтегез безгә ачыктан-ачык дәлил. Ну, бу бит инде нормаль хәл, шулай бит? Әгәр теге Әгәр дә син үзеңне пәйгамбәр итеп саныйсың икән, безгә нәрсә күрсәт диләр? Берәр нинди могҗиза. Безнең вакытыбыз бетте, әй бит. Ярай, иншалла, дәвам итербез киләсе вакытларда. Ахир дәгъвана вәлхәмдүлилләһи раббил аләмин. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Әшһәду ән ла илаһа иллаллаһ. Әшһәду ән ла илаһа иллаллаһ. Әшһәду әннә Мухаммадан Расулуллаһ. Әшһәду әннә Мухаммадан Расулуллаһ. Хәйя аләс-салаһ. Хәйя аләс-салаһ. Хәйя аләл-фәлах. Хәйя аләл-фәлах. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Лә илаһә илляллаһ. أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فشرح به الصدور وأنار به العقول وفتح به أعينا عميا وأذانا سما وقلوبا غلفا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Чын мактау барча галәмнәрне, җир һәм күкләрне яратучы, җир һәм күкләр арасында булган барча мәхлукларга һәм җан ияләренә ризык биреп, аларны тәрбия кылып торучы, бу дөньяда адашмау һәм саташмау өчен, безләргә дөрес иттереп яшәү өчен Коръәни Кәримне бүләк итеп бирүче Аллаһ Субхана Тәгаләгә барча мактауларыбыз һәм дә сәналарыбыз һәм чиксез шөкраналарыбыз булсын. Һәм барча галәмнәргә нур һәм рәхмәт булып җибәрелгән Аллаһның хак илчесе, сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд Мостафа салләллаһу алейһи вә сәлләмгә, аның әһле бәйтенә вә сәхабәләренә Аллаһның сәламе, рәхмәте вә бәрәкәте булсын. Җомгаларыгыз мөбарәк булсын, җәмәгать. Әгәр дә без дөньяда һәм дөньядан соң була торган ахирәт дөньясында уңышка ирешергә теләсәк, һичшиксез сабыр булырга тиешлебез. Сабырлык булмаса, бер нәрсәгә дә ирешеп булмас. Бернинди бәхеткә дә ирешеп булмас. Бернинди уңышка да ирешеп булмас. Һәм сабырлык сыйфаты булмаса, без бәхет дигән бүләкнең бәхет тә ул бер бүләктер чынлыкта карасак. Уйлап кына карагыз. Бәхетле булу Аллаһтан зур бер бүләктер. Әмма ләкин бәхетнең мәгънәсен дә аңларга кирәк. Нәрсә ул бәхет? Кемнеңдер өчен бай булу бәхете, кемнеңдер өчен сәламәт булу бәхете. Бәхет тә төрле була. Әмма ләкин шушы сабырлык сыйфаты булмаса, без шушы бәхет дигән бүләкнең исен дә сизмәячәкбез. Исен дә. Бәхетен генә түгел, исе дә килмәячәк. Сабырлык булмаса. Һәм нинди генә хәлдә булсак та, бу дөнья сынау йорты икәнлеген һәм безнең дә бу сынау йортына сыналыр өчен килгәнебезне онытмыйк. Һәм Аллаһ Тәгалә үзенең китабында бик күп аятьләрендә дөнья йортына, йортының сынау йорты икәнлеген турында әйтеп уза. Әгәр карасак, Бәкара сүрәсенең 155 нче, 157 нче аятьләрендә Аллаһ Тәгалә әйтә, Әстәгъүзбилләһ, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ Ягъни, әлбәттә, без сезне курку, ачлык белән, маллар, җаннар, җилек-җимешләр тарлыгы белән сынаячакбыз. Сыналган вакытларда сабыр булучыларны исә шатландыр. Ул сабыр булучыларга берәр авырлык килсә, алар, Без Аллаһ Тәгаләнеке һәм Аңа кире кайтачакбыз, дип әйтәләр. Шуларга Раббылары тарафыннан ярлыкау һәм мәрхәмәт насыйп булачак. Дөреслектә, алар туры, дөрес юлда булучылар. Карагыз, Аллаһ Тәгалә нәрсә әйтә шушы аять белән? Безне Аллаһ Тәгалә нәрсә белән сыный? Ачлык белән, әйме? Һәр төр бер тарлык белән. Байлык тарлыгы, сәламәтлек тарлыгы. Һәм киресенчә, байлык белән дә, сәламәтлек белән дә безне сыный. Һәм җаннар белән, ягъни кешеләр белән. Без һәрберебезгә сынау, имтиханбыз. Сез минем өчен сынау, мин сезнең өчен сынау, без һәрберебез өчен сынаубыз. Урамда без кешеләр белән очрашабыз, сөйләшәбез. Алар да безнең өчен сынау. Һәм без дә алар өчен сынау. Балалар безнең өчен сынау. Хатыннарыбыз безнең өчен сынау. Без дә хатыннар өчен сынау. Әни Аллаһ Тәгалә нәрсә әйтә? Бу дөнья гел сынаулар белән тулган, имтиханнар белән тулы. Һәрбер мизгел безнең өчен имтихан, һәрбер мизгел безнең өчен сынаудыр. Һәм шушы дөньяны без ничек үтәргә тиешлебез, сынауларны үтәргә тиешлебез, нәрсә белән? Сабырлыкны күрсәтеп кенә. Бары тик шулай гына сабырлык белән үтәргә була шушы дөньяны. Һәм шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә, Үрмәкүч сүрәсенең икенче һәм өченче аятендә, Әстәгыйзбилләһ, Әхисәбән насу ан әй ютраку әй якулу аманна ва хум ла юфтанун ва лакад фатанна аллазина мин каблихим фәләя'ләмәнна Аллаһу аллазина садаку ва ләя'ләмәнна аль-казибин. Әллә кешеләр, без иман китереп инандык, дип әйткәч, аларга авырлыклар килмәс һәм алар сыналмаслар дип исәплиләрме? Аларга кадәр булган кешеләр арасын, ара, барысы да сыналды. Аллаһ та кайсыларын дөрес сөйли һәм кайсылары ялганлый икәнен белә. Әйе, без иман китердек, Аллаһка ышандык, аңа инандык һәм уйламыйк, безгә сынаулар килмәс дип. Бәлки иманлы кешеләр өчен сынау тагын да күбрәк килергә мөмкин. Иң яркын, яраткан бәндәләренә Аллаһ Тәгалә сынауларны тагын да күбрәк бирә. Искә төшерегез пәйгамбәрләрне, изгелеләрне, нинди сынаулар аша алар үтте. Һәм чагыштырыгыз үзегез белән. Безгә андый сынаулар киләме? Юк. Алар белән чагыштырсак, без җәннәттә яшәгән кебек яшибез. Аллага шөкер. Һәрвакытта да чагыштырырга тиешлебез үзебездән дә начар яшәгән кешеләр белән. Хәзерге вакытта без ничек яшибез? Бер 50, 60, 70, 100 ел элек кешеләр ничек яшәде? Алар сабыр иттеме? Безнең бабаларыбыз сабыр иттеме? Әлхәмдулилла, алар сабырлыкны күрсәтте. Без дә сабырлык күрсәтергә тиешлебез үзебезнең тормышыбызда. Һәм Мульк сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, Нәстәгыйз билләһ, Әлләзи халакал маута вәл хаята лияблувакум әйюкум әхсәну амәлә, вә һувәл азизул гафур. Ягъни, кайсыларыгыз яхшырак гамәлле икәнлеген белер өчен, Ул үлемне һәм тереклекне халык кылды, Ул һәр нәрсәдән өстен вә ярлыкаучыдыр. Карагыз, Аллаһ Тәгалә безне тере итте, Һәм безне үтерә. Нәрсә өчен? Безне сынар өчен. Үлем дә безнең сынау. Тереклек тә безнең өчен сынау. Яшибез. Һәм шуны күреп, күрәбез, күзәтәбез. Туганнарыбыз да тере булып, үлеп баралар. Алар да безнең өчен бер имтихандыр. Без ничек аны кабул итәбез? Иң якын кешебез киткән вакытта, шушы дөньядан киткән вакытта, без шушы үлемне ничек кабул итәбез? Эх, Аллаһым, ни өчен син аны алып киттең дипме? Юкса, Инна лилләһи ва инна иләйһи раҗиун. Без синнән килдек һәм сиңа кайтабыз. Без Аллаһка кайтучылар. Безнең юлыбыз бер якка гына бара, Аллаһка. Һәм шулай без кабул итәбез. Һәм адәм баласы якты дөньяга килгәннән соң, акыл камиллегенә ирешеп, соңгы сулышларына кадәр гомерен сынауда уздыра. Карагыз, ирләр, әйме, хатыннар, яшьләр, картлар, байлар, ярлылар, көчле һәм көчсезләр дә бөтенесе сынаулы. Бай кеше байлык белән сынала, ярлы кеше ярлылык белән сынала. Көчле кеше көч белән, көчсезе дә шушы көчсезлек белән сынала. Һәм ишетергә тура, ишетергә туры килә нәрсә? Эх, бай булсам иде. Эх, чибәр булсам иде, яки көчле булсам иде. Шулай әйткән сүзләрне кеше аңламый. Нинди җаваплылыкны өстенә ала ул? Байлык ул зур бер җаваплылыктыр. Гыйбрәт итеп карасак, чынлыкта да бәлки ярлы кеше өчен сынау кимрәк булыр. Байлы кешегә караганда. Байлы кеше нәрсә өчен җавап бирә? Бары тик үзе өчен түгел, әйме, һәрбер тиен өчен, үзенең байлыгы өчен җавап бирергә тиеш булачак. Күпме байлыкны ул казанды, әйме, кулга алды, бәлки хәләл юл белән дә. Әмма ләкин шушы байлыкны дөрес кулланырга да кирәк. Ул хәләл мал харамга да әйләнергә мөмкин. Мәсәлән, әгәр зәкятне чыгармаса, ул хәләл мал аның өчен харам булачак. Һәм шушы мал өчен ул җавап бирәчәк. Ничек хәдистә әйтелә, Пәйгамбәребез әйтә, бай кеше ди 500 елга 500 елга соңрак җәннәткә керер ди. Ягъни 500 ел ул җавап тота шушы байлык өчен. Ә ярлы кеше нәрсә өчен җавап тотачак? Үзенең хәле өчен, үзенең өстендәге кием өчен җавап бирәчәк тә, иншалла, җәннәткә керер, әгәр мусульман булса, әгәр. Әмма ләкин бай кеше шушы байлык өчен җавап бирәчәк. Һәм бай булган вакытта аңа күпме сабырлыкны күрсәтергә кирәк. Шушы малны харамга кулланмыйм дип. Чибәр кешенең имтиханы нихәтле зур. Әйме? Аның артыннан бәлки хатыннар да йөрергә мөмкин. Менә искә төшерегез Юнус али Юсуф алейһиссәламны. Чибәр кеше. Һәм Зуләйха ничек аның артыннан иярде? Сынау нихәтле зур булды. Бәлки, ямьсез бер кешенең сынавы җиңелрәк булыр. Без дә, эх, шулай булсам иде, тегеләй булсам иде дигән вакытта уйлап алыйк. Нинди җаваплыкны без өстебезгә алабыз? Һәм шундый авырлыклар, шундый имтиханнар безнең өстебезгә төшсә, ансын да без әлхәмдү, аңа да без әлхәмдүлилләһ дип әйтерлек кенә. Әгәр чирлеләр, э, чирләр безгә килсә, кайгылар килсә, авырлыклар килсә, безгә сөенергә генә кирәк. Нәрсә өчен? Димәк ки, без әлхәмдүлилләһ көчлебез. Аллаһ Тәгалә беркайчан да зәгыйфь кешегә күп имтихан бирмәс. Көчкә карап, аңа сынау бирә. Әгәр безгә сынауны күп бирә икән, димәк ки, безнең көчебез бар. Шушы авырлыкларга карата торырлык. Һәм шуңа сөенергә тиешлебез. Әлхәмдулилла дип әйтерлек. Әйтерлек. Димәк ки, бездә көч бар. Һәм сабырлык та берничә төрле була. Менә беренче төр сабырлык нинди ул? Аллаһның әмерләрен үтәр өчен сабырлык. Мәсәлән, намазларны кылыр өчен, уразаларны тотыр өчен, хаҗны кылыр өчен. Ягъни нинди гыйбадәтләр булса, мәсәлән, Коръән уку, шул ук таһарәт алу да, анда да сабырлык кирәк. Иртәнге намазга торган, торыр өчен, әйме, нихәтле күп сабырлык кирәк. Торырга кирәк, таһарәт алырга кирәк, басырга кирәк, укырга кирәк һәм зур-зур озын аятларны укырга тырышабыз шушы иртәнге намазда. Ягъни аның өчен дә сабырлык кирәкле. Ягъни гыйбадәткә карата сабырлык. Икенче төр сабырлык та нинди? Харам булган әйберләргә каршы торырлык сабырлык. Әгәр Аллаһ Тәгалә безне нәрсәдән тыйгандыр, шушы әйберләргә карата сабырлыкны күрсәтергә. Аракы эчүгә, тәмәке тартуга, әйме? Шушы харам әйберләр алар һәрвакытта да нәрсә? Бизәлгән. Шайтан аны бизи, матурлый, күрсәтә безгә. Һәм шуңа каршы торыр өчен анда да сабырлык кирәкле. Һәм өченче төр сабырлык та ул шушы авырлыкларга, чирләргә, кайгыларга һәм шулай ук шатлыкларга да карата даими торырлык сабырлык та ул өченче бер төр, өченче дә бер төр сабырлык. Аларга карата да сабырлыкны күрсәтергә кирәк. Бер кайгы булдымы? Сабыр итәбез. Бер шатлык булдымы? Анда да сабырлык кирәк. Нык шатланырга ярамый. Әлхәмдулилләһ дип әйтерлек. Әлхәмдулилләһ, Аллаһ Тәгалә бирде. Нәрсә бирде? Иң беренче, әлбәттә, сәламәтлек бирде. Иртән уята, уянабыз, торабыз, аякка басабыз. Шатланырлык түгелме? Шатлык безнең өчен. Аякка бастык. Тордык, күзебезне ачтык, күрдек. Әлхәмдүлилләһ. Әгәр безгә Аллаһ Тәгалә шушы көндә нәрсәдер бирсә, күп итеп бирсә, аңа да шатланабыз, әмма ләкин бәйләнмибез. Бәйләнмибез. Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәгалә бирде. Аллаһ Тәгалә бирүче һәм Аллаһ Тәгалә алучы. Без шушы дөньяга килеп киткән кебек, байлык та, яхшылык та шушы дөньяга килеп, шушы дөньядан китә. Ягъни безгә килеп, бездән китә. Һәм шушы сабырлыкны, шушы сабырлыкка без ничектер үзебезне өйрәтергә тиешлебез. Өйрәтергә. Хәзерге вакытта чынлыкта карасак, сабырлык җитми бездә. Җитми. Без бик тиз кабынабыз. Әйме? Уйламыйча әйтәбез, бәлки кешене рәнҗетәбез. Нәрсәдер таләп итәбез кешедән. Һәм һәр вакытта да таләп итәбез. Сорыйбыз аңардан безне нәрсә эшләсен? Хөрмәт итсен. Әйме? Шулай бит бездә. Без таләп итәбез һәрвакытта да. Әмма ләкин таләп итәргә ярамый бер нәрсәне дә. Бирергә кирәк. Әгәр син хөрмәт итсәң, сине дә хөрмәт итәчәкләр. Син яратсаң, сине дә яратачаклар. Менә шуңа өйрәнергә кирәк безгә. Кешегә карата сабырлы, сабырлы булырга. Ни өчен? Чөнки кеше дә синең кебек ул. Аңарда да нәфс бар. Ул да тели. Спорга керәбез кеше белән, әйме? Ул үз-үзен хаклы дип саный. Без дә бит спорга керәбез, үзебезне хаклы дип саныйбыз. Спор итәбез аның белән. Ул да шулай, синең кебек. Ул да үз-үзен хаклы саный. Шушы кешегә карата сабырлыкны күрсәтергә кирәк. Ярар, кардәшем. Һәм тукталып калабыз. Әгәр үтәсе килсә, үтсен. Юлда, мәсәлән. Үтсен, бик ашыкса. Анда да сабырлык күрсәтергә кирәк. Бөтен якта. Һәм безгә үрнәк итеп Аллаһ Тәгалә кемне күрсәтә? Әюб алейһиссәламны. Аның тормышын без бик күп тапкыр ишет, ишеттек, әйме? Әюб алейһиссәламның тормышын. Нихәтле бай булды. Хатыннары, маллары, балалары, бөтен нәрсә бар иде, әмма ләкин Аллаһ Тәгалә нәрсә бер мизгелдә әкрен-әкрен аңардан малларны алды, балаларын алды һәм сәламәтлеген алды. Һәм барыбер Аллаһка Аллаһтан беркайчан да ваз кичмәде. Шайтан аның янына килде, ничә тапкыр килде. Ни өчен ди син Аллаһка гыйбадәт кыласың? Ул синнән бөтен нәрсәне ала. Үзеңне кайгырт. Әмма ләкин Әюб алейһиссәлам сәламәтлек тә сорамады Аллаһтан. 70 ел ди мин сәламәтлек эчендә, байлык эчендә яшәдем. Оялам ди Аллаһтан сәламәтлек сорарга. 70 ел яшәп, димәк ки, мин 70 ел чирдә, чирлек, чир эчендә яшәсәм дә, Аллаһ Тәгалә гадел булачак. Әмма ләкин кайчан Аллаһ Тәгаләдән сәламәтлекне сорый башлый, кайчан аның тәненә түгел, аның гыйбадәтенә зыян килгән вакытта Аллаһтан сәламәтлекне сорый башлый. Гыйбадәтенә. Гыйбадәт кыла алмаган өчен генә Аллаһтан сәламәтлекне сорый башлый. Уйлап кына карагыз. Нинди зур бер сабырлыктыр. Безнең тешебез авыртса, берәр җир берсе авыртса, все, 5 минут. Безнең өчен шушы 5 минут эчендә безнең кыямәт куба. Нәрсә эшләргә белмибез. Бәреләбез, сугылабыз, җөгерәбез, качабыз. Тизрәк ярдәм итегез миңа. Әгәр Пәйгамбәребез әйтә, әгәр белсәләр, белсә идегез, шушы чирләр ничек сезне чистарта, сез сәламәтлекне сорамас идегез, ди. Чирдә булуны теләр идегез, ди. Сәхабәләр дә, әгәр чирләмәгән вакытта, алар нәрсә әйтәләр иде? Аллаһ безне яратмый диләр иде. Безгә чир бирми. Ә чир бит ул кешене чистарта. Әлбәттә, чирне теләп алырга кирәк түгел. Ул Аллаһтан килә. Без саклыйбыз сәламәтлекне гыйбадәт кылыр өчен. Әмма ләкин әгәр Аллаһ Тәгалә безгә чирне бирсә, шушы чирне без үткәрәбез сабырлык аркылы. Әлхәмдүлилләһ дибез. Аллаһ Тәгалә безне чистарта. Әлхәмдүлилләһ, гөнаһларыбыз бу дөньяда торып кала. Чистарынып керәбез ахирәткә. Ахирәттә чистарту, чистарыну авыррак булачак. Анда ут белән Аллаһ Тәгалә чистарта. Ә монда Аллаһ Тәгалә безне чистарта нәрсә белән? Чирләр белән, кайгылар белән, югалтулар белән. Ул да бер төр чистарынудыр. Һәм без шушы чистарынуга сөенергә тиешлебез, җәмәгать. Һәм шушы сабырлыкны, җәмәгать, күрсәтергә өйрәник, сабырлы булырга өйрәник, кешегә карата сабырлы булырга өйрәник. Һәм иншалла без күрербез, шушы сабырлык чынлыкта безгә, безнең ике дөньябызга да сәгадәтне китерә, бәхетне китерә. Ул вакытта гына без һәм бу дөньяда бәхетле булырга өйрәнербез, һәм ахирәттә дә бәхетле булырбыз. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعد ما صلى وصام، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعد ما قاد وقام، صل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين، وارحمنا واحشرنا برحمتك يا أرحم الراحمين، وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة، حي على الفلاح حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا، وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة، بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب، ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها، ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء لو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، واضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.